Исәнмез, кадерле укучылар. Неорганик кушылмаларның әһәмиятле класслары буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Һәм без аның гаҗәеп серле дөньясының тагы бер классы белән танышып үтәчәкбез. Оксидларның классификациясен өйрәнгән вакытта без белән амфотер оксидлар белән танышып үттек. Каян беләбез амфотер оксид икәнлеген? Ничек аерабыз? Әйе, без аны аерыр өчен валентлыгына карыйбыз. Металларның валентлыгы 2, 3 һәм 4 булырга мөмкин. 2 валентлы бар тик цинк оксиды, бериллий оксиды, кургаш 2 оксиды, аккургаш 2 оксиды, германий 2 оксиды. 3 валентлы барлык металларның оксидларда диярлек лантан 2O3-тән кала. Мәсәлән, тимер 3 оксиды, хром 3 оксиды, алюминий оксиды. 4 валентлы марганец 4 оксиды, аккургаш 4 оксиды, кургаш 4 оксиды. Әйдәгез, мәктәп курсында очрый торган, иң киң очрый торган һәм экзамендә очрый торган амфотер оксидларның берничәсе белән танышып үтик. Таблицада карасагыз, сезгә анда бирелгән. Укучылар, әйдәгез оксидларның химик үзекләрен тактада язып өйрәник. Амфотер оксидларның химик үзекләре белән танышып үтик. Амфотер оксид плюс кислота, барка килә тыз плюс су. Мәсәлән, алабыз бериллий О плюс кислота. Мин бу очракта алам хлорид кислотасы. Кагыйдә буенча барка килә тыз плюс су. Яңадан бер кат нәрсәсен ул тыз, ул металл атомынан һәм кислота калдыгыннан торган катлаулы маддәләр. Язабыз бериллий, язабыз хлор. Бериллийның валентлыгы 2, хлорның валентлыгын белер өчен кислотаның индексына карыйбыз, берле тора. Димәк, 2 һәм 1 формула килеп чыга бериллий хлор 2 плюс H2O. Реакциянең тигезлеген карыйбыз. Димәк, безнең күренеп тора, хлор уң якта 2 атом алынган, сул якта 1 генә. Тигезләр өчен алга куябыз 2-лене. Игътибар белән карап чыксак, реакция тигезләнеп бетте. Килеп чыккан матдәгә исем бирәбез. Бериллий хлориды. Чөнки без алдык хлорид кислотасы, исем биргән вакытта кислотаның исеме белән кислота калдыгының исеме туры килә. Шуңа күрә матдәнең исеме бериллий хлориды. Алабыз икенче мисал. Алабыз мәсәлән алюминий оксиды. Алюминий О язабыз. Алюминийның валентлыгы 3 һәм кислородның 2, шуңа күрә формула килеп чыга алюминий 2O3 плюс кушам сульфат кислотасы. Сульфат кислотасының формуласы H2SO4. Карыйбыз. Килеп чыга безнең кагыйдә буенча тыз һәм су. Нәрсәсен ул тыз? Тыз металл атомыннан һәм кислота калдыгыннан торган катлаулы маддә. Алюминийның валентлыгы 3, SO4-ның валентлыгы 2, уртак кабатлы була 6, 6-ны беләм 3-кә була 2, 6-ны 2-гә беләбез 3. Мәк SO4 тулысынча алына җәешенә һәм җәешенә тышына куябыз 3-лене. Килеп чыга алюминий 2, SO4 эшләтелгән. Безнең килеп чыккан формулабыз дөрес эшләп бетердек. Плюс кагыйдә буенча килеп чыга безнең су. Укучылар, минем сезгә шуны әйтәсем килә, кагыйдәләрне ятлагыз. Кагыйдәләрне ятласагыз, химияне өйрәнергә җиңел була сезгә. Әйдәгез реакцияны тигезләп бетерәбез. Алюминий 2 һәм 2, SO4-ны карыйбыз. SO4 безнең уң якта 3 тапкыр алынган, сул якта да 3 булсын өчен без җәешенә алып, монда җәешенә берле куярык, берле безнең язылмый, тигез булсын өчен сульфат кислотасы молекул салына мин куям 3-лене. Бадар безнең сул якта булды 6, уң якта да тигез булсын өчен куям 3-лене. Карыйбыз, реакция тигезләндеме, юкмы? Димәк, кислород калды безнең тигезләнмичә. 3 һәм уң якка да карыйм, безнең килеп чыкты 3. Безнең реакциябыз тигезләнде. Килеп чыккан матдәнең исеме алюминий сульфаты. Димәк, амфотер оксидлар 2 төрле үзлекне күрсәтәләр. Кислота оксиды үзлегендә күрсәтәләр, нигез оксиды үзекләрендә күрсәтәләр. Әлеге реакциядә безнең амфотер оксидлар кислоталар белән реакция керделәр. Кислоталар белән реакция кергәчтен алар капма каршы үзлекне күрсәтәләр. Димәк, менә без хәзер сезнең белән язган реакциядә амфотер оксидлар нигез оксиды үзлеген күрсәтәләр. Амфотер оксидлар капма каршы класс, нигезләр яки нигез оксидлары белән реакция кергә тиеш булалар. Мин алам мәсәлән мисал бериллий О кушам силте. Мин силтене алам эремәсен. Шуңа күрә астына язып куям эреме.
Амфотер оксидлар селтер мәсе белән реакция кергәндә барлыкка киләләр, комплекс тыз барлыкка китерәләр. Шуңа күрә беренче тапкырга сезнең белән комплекс тыз язырга өйрәнәбез. Ничек языла ул комплекс тыз? Мин монда бераз урын калдырам. Ни өчен урын калдырганны реакция тигезләмәсе тигезләгәндә әйтәм. Комплекс тыз квадрат скобкалар белән языла. Квадрат скобка бу безнең бераз катлаулырак формула язган вакытта ничек язылганлыгын аңлатып барам. Квадрат скобканың алдында языла активрак металл. Игътибар белән карасак, безнең монда 2 металл. Калий һәм бериллий металлары бирелгән. Калий актив металл, димәк алга язабыз. Исегездә калдырсыз, активлар һәр вакытта алда баралар. Ачам мин квадрат җәяне. Язам икенче металл бериллий. Һәм шуннан соң безнең бар гидрокси группа. Язам OH. OH-тан соң нинди булса сан куела. Бу сан атала координацион сан дип атала. Координацион сан, менә бу очракта без амфотер металл алдык. Амфотер металларның һәрберсенең үзенә характерлы саннар бар. Бериллийның координацион саны була 4-кә тигез, нәкъ шулай цинкның да координацион саны 4-кә тигез була. Алюминийники 4 һәм 6 була, мәсәлән, темир һәм хромники 6 була. Шуңа күрә билгеле бер саннар бар. Мин монда куям 4-лене, квадрат җәямне ябам. Бу формуланың дөрес яки дөрес түгеллеген тикшерәбез. Бериллийның валентлыгы 2-гә тигез, гидрокси группаның валентлыгы 1-гә тигез. Саныйбыз. Монда гомуми сумма тапкыр чыгыш килеп чыга 4 һәм бериллийники 2-гә килеп чыга. 4-тән алам 2-не, димәк квадрат скобкада кала 2. Калийның валентлыгы 1-гә тигез. Димәк 2 һәм 1-гә урта кабатлы була безнең. 2, 2-не 1-гә беләм. 2, 2-не 2-гә бүлештен квадрат җәядән соң без сезнең белән берле язырга тиеш булабыз, ләкин берле язылмый. Мәк безнең килеп чыкты формула калий 2, бериллий OH 4ләтелгән. Реакция тигезләмәсен тигезлибез. Тигезләнгән вакытта безнең калий сул якта 2 атом алынган, тигезләр өчен уң якка куям 2-лене. Башка сан куя алмыйбыз, игътибар белән карасак, безнең гидрокси группада водород 4 атом алынган, ә безнең формуланы 2-ле куйгаштан үзгәртә алмыйбыз. 2 калды. Шуңа күрә реакцияны тигезләгән вакытта су истибез. Мин язам плюс H2O. Һәм карыйм. Димәк, водород 2 плюс 2 4. Безнең уң якта да килеп чыкты 4 атом. Саныйм кислородларны. Кислород 1 плюс 2 плюс 1. Сул якта килеп чыкты 4 атом. Уң якны карыйм. Уң якта да безнең алынган 4 атом. Димәк, минем реакциям тигезләнеп бетте. Килеп чыккан мәддәгә исем бирәбез. 4 грекча уклад тетра. Шуңа күрә килеп чыккан тызның исеме калий тетра гидрокси бериллаты. Бериллий гидроксидын без сезнең белән калий гидроксиды белән реакция керттек. Реакция вакытында калий гидроксиды мин эреме итеп алдым. Әйдәгез, хәзер әгәр дә калий гидроксиды каты булса, минем ул чиракта нәрсә барлыкка килә? Алам. Бериллий O плюс калий OH. Мин калий OH-ны алам каты халәттә. Язам каты. Һәм нәрсә барлыкка килә? Әгәр дә 2 мәддәдә каты икән, әлбәттә реакция температурада җылыткан вакытта гына бара. Җылытмасаң реакция бармый. Бу очракта минем барлыкка килә алдагы дәресләрдә һәм алдарак язган кебек урта тыз барлыкка килә. Мен урта тызны белдериш өчен бериллийга нинди кислота туры килгәнлеген белергә тиеш. Һәрбер конспектның ахырында мин сезгә кислоталарның формулаларын бирдем. Янәшәдә кислота калдыклары һәм аларның валентлыкларын күрсәттем. Шушы конспектны ачып карасагыз, табасыз. Бериллийга туры килгән безнең анда бер генә формула H2 бериллий O2 2-гә бөләбез. Һәм безнең бериллийның валентлыгын санасак күренеп тора, монда килеп чыга 2. Мен аның оксиды була бериллий O. Димәк, килеп чыккан тызда язабыз калий. Язам бериллий O 2. Кислота калдыгы бериллий O2. Калийның валентлыгы 1, бериллий O2-ның валентлыгы 2-гә тигез. Димәк, безнең килеп чыга формула калий 2 бериллий O2 плюс H2O. Тигезлибез. Калий 2, димәк, алга куям 2. Игътибар белән карап чыксагыз, реакциябыз тигезләнде. Әйдәгез карыйк. Димәк, безнең бериллий оксиды амфотер оксид селтәләр белән реакция керде. Димәк, селтәләр белән реакция керде икән, ул капма каршы классның химик үзлеген күрсәтә. Бу очракта бериллий оксиды безнең кислота оксиды химик үзлеген күрсәтте. Алдагы реакциядә безнең алынган амфотер оксидларыбыз нигез оксиды химик үзлекләрен күрсәтте.
Amfoter oksidlарның 3-нче химик үзекләренә күчәбез. Амфотер оксид плюс актив металл оксиды килеп чыгаттыз. Реакция тибы кушылу. Чөнки бер генә төрле матдә барлыкка килә. Алабыз цинк оксиды. Кушам мен аңа актив металл оксиды алам, натрий оксиды. Натрийның валентлыгы 1, кислородның 2, шуңа күрә формула килеп чыга натрий 2O. Килеп чыга кагыйдә буенча тыз. Нәрсә соң ул тыз? Металл һәм кислота калдыгыннан тора. Синең кергән кислотаны таблицадан карап алырсыз укучылар. Анда безнең туры килә формула. Кислота формуласы H2 цинк O2. Демәк, кислота калдыгы була цинк O2. Натрийның валентлыгы 1, цинк O2-ның валентлыгы 2 тигез. Шуңа күрә формула килеп чыга натрий 2 цинк O2. Игътибар белән карыйбыз, тигезлибез. Натрий 2, 2, цинк атомнары 1, 1, кислород 1 плюс 1, 2 һәм безнең уң якта да 2. Килеп чыккан матдәнең исеме натрий цинкаты. Алдагы кагыйдәгә күчәбез. Амфотер оксид плюс кислота оксиды килеп чыгаттыз. Алабыз алюминий оксиды плюс кислота оксиды. Кислота оксиды сүзе кирде икән, демәк, киләбез поляга, алабыз кислота. Мәсәлән, мен алам кислота H2SO4. Санап чыгарабыз күкернең валентлыгын. Кислородның валентлыгы 2, водородның валентлыгы 1-гә тигез, 2 тапкыр 4 8, 1 тапкыр 2 2, 8-дән алам 2-не була 6, 6-ны белән 1-гә килеп чыга 6. Демәк, бу сульфат кислотасы молекуласында күкернең валентлыгы 6-га тигез. Язабыз S, язабыз O, валентлыгы 6, 2. Һәм безнең формула килеп чыга SO3. Демәк, безнең кислота оксиды формуласы SO3. Плюс амфотер оксид плюс кислота оксиды килеп чыга тыз. Демәк, нәрсәсен ул тыз? Металл атомы һәм кислота калдыгыннан торган катлаулы матдә. Демәк, язабыз алюминий. Язам SO4. Чөнки полядан карыйм. Кислота калдыгы була безнең SO4. Мин язам SO4. Санап чыгарабыз валентлыгын. Алюминийныкы 3. SO4-ның валентлыгын белдерү өчен карыйбыз индекста, водородның индексына. SO4-ның валентлыгы 2-гә тигез. Демәк, безнең формула килеп чыга алюминий 2, SO4 эшләтелгән. Тигезлеген тикшереп алабыз. Алюминий 2 якта да тигез. Күкертләрне саныйбыз. Күкер безнең уң якта 3 атом алынган, сол якта 1 генә атом алынган. Демәк, 3-не бүләбез 1-гә, килеп чыга 3. SO3 алдына куям 3-ле. Саныйм иң соңгысы кислородны. 3 плюс 9 килеп чыга 12, 4 тапкыр 3 килеп чыга 12. Демәк, безнең реакция тигезләнде. Килеп чыккан матдәнең исеме алюминий сульфаты. Бусының оксиды безнең күкерт 6 оксиды. Реакциябыз тигезләнде. Игътибар белән карыйк, нинди үзлекне күрсәтәләр бу реакцияләрдә амфотер оксидлар? Беренче реакция менә без. Цинк O плюс натрий 2O. Без куштык актив металл оксиды. Мәк бу очракта безнең амфотер оксид күрсәтә кислота оксиды химик үзлеген. Чөнки капма каршы класс белән реакциягә керә. Икенчен карыйбыз. Мәк безнең кислота оксиды алюминий оксиды аңа капма каршы классның химик үзлекләрен күрсәтә. Демәк, бу очракта кислота оксидына капма каршы класс нигез оксиды. Амфотер оксидыбыз бу соңгы язган реакциядә нигез оксиды химик үзлекләрен күрсәтте. Әйдәгез укучылар, амфотер гидроксидларны табу белән танышып беттек һәм аның химик үзекләрен дәлиллик. Мин пробиркага алюминий хлориды алам. Алюминий хлориды үтә күренмәле эреме. Аңа натрий гидроксиды кушам. Безнең күренеп тора, эремәдә үзгәреш барды. Һәм барлыкка килде ак төстәге утырым. Шу утырымны 2 өлешкә бөләм. Һәм алюминий гидроксидның амфотер икәнлеген дәлилләйбез. Утырымны 2 өлешкә бүлдек. Һәм мин анарга натрий гидроксиды кушуымны дәвам итәм. Һәм күренеп тора безнең барлыкка килгән утырым эреде. Бу аңлата алюминий гидроксиды селтеләрдә эри дигәнне аңлата. Икенчесен алам. Сульфат кислотасы кушабыз. Утырымны эретәбез. Утырым эреде. Укучылар, бу тәҗрибә белән без дәлилләдек.
амфотер гидроксидлар кислоталар белән дә, селтәләр белән дә реакция кергәнлеген. Без сезнең белән тәҗрибәдә амфотер гидроксид таптык. Әйдәгез реакциясын карап битик. Без алдык сезнең белән алюминий хлориды. Алюминий валентлыгы 3, хлорныкы 1, шуңа күрә формула килеп чыга. Алюминий хлориды. Без анарга куштык натрий гидроксиды. Бераз гына күләмдә. Реакция нәтиҗәсендә безнең барлыкка килде алюминий гидроксиды. Утрым барлыкка килде актистәге. Язабыз алюминий, язабыз OH. Алюминийның валентлыгы 3, гидроксил группаныкы 1, демәк килеп чыга индекста 3. Ул безнең эреми торган нигез һәм аның эреми икән күрсәтер өчен укны аска таба җибәрәбез. Плюс килеп чыкты натрий хлориды. Натрий, хлор. Натрийның валентлыгы 1, хлорның валентлыгы 1, демәк безнең язылган формулабыз дөрес. Әйдәгез реакцияны тигезлибез. Мәк хлорлар күренеп тора тигез түгел һәм гидроксил группалар тигез түгеллеге күренеп тора. Тигезлибез. Натрий OH алдында 3 һәм натрий хлориды алдында 3. Без сезнең белән тәҗрибәдә эреми торган амфотер гидроксид таптык һәм амфотер гидроксидларның амфотер икәнлеген дәлилләү өчен 2-гә бүлгәчтән без бер пробиркага кислота куштык, бер пробиркага куштык селтә. Амфотер гидроксидлар селтәләр белән реакция керәләр. Мәк алабыз алюминий гидроксиды. Куштык без анарга тагы натрий гидроксиды кушуыбызны дәвам иттек. Һәм күренеп торды тәҗрибә буенча безнең утырым эреде. Мәк тәҗрибә белән дәлилләдек, амфотер гидроксидлар селтәләр белән реакция кергәнлеген. Без сезнең белән алдык селтәнең эреме халәтендә. Әгәр дә мин эреме халәтендә алам икән, кагыйдә буенча минем барлыкка килә комплекс тыз. Комплексы тыз суда эри. Мәк тизибез яңадан искә төшереп алабыз. Алга язабыз. Актив металларны, истә калар активлар һәр вакытта алда булалар. Квадрат җәйне ачабыз, язабыз алюминий. Язам OH. Алюминийның координацион саны була 4 һәм 6, бу очракта мин алам 4-лене. Һәм дөреслеген тикшерәм. Алюминий 3 валентлы. Гидроксил группаның валентлыгы 1-гә тигез, 4 тапкыр 1, 4 килеп чыга. Тапкыр чыгышы алюминийныкы 3 килеп чыга. 4-тән алам 3-не, квадрат скобкага кала безнең 1-ле. Натрийның валентлыгы 1-гә тигез, демәк 1 һәм 1 индекска бер нәрсәдә куярга кирәк түгел. Демәк безнең килеп чыккан формулабыз дөреслеген дәлилләдек. Әйдәгез реакцияның тигезлеген тикшерәбез. Натрий һәм алюминий 2 яктада тигез берәр-берәр, гидроксил группаларын санасак, гидроксил группа безнең 3 плюс 1 килеп чыга 4, һәм безнең уң яктада 4. Демәк безнең реакциябыз тигезләнде. Амфотер гидроксидлар селтәләр белән реакция кергәндә барлыкка килә безнең комплекс тыз. Эреме халәтендә булганда. Әйдәгез алабыз хәзер. Әгәр дә мин амфотер гидроксидны каты халәттәге натрий гидроксиды белән реакциягә кертәм икән, аермасы нәрсәдә икәнлеген күрсәтәм сезгә. Реакция безнең икесе дә каты булган очракта температурада бара. Бу очракта безнең барлыкка килә урта тыз. Алдагы язылган тызларга охшаган була. Мәк таблицадан карыйсыз. Алюминий 2O3 һәм алюминий гидроксиддан туры килә торган кислота таблицадан карадык. Ул безнең H алюминий O2, кислота калдыгы була алюминий O2. Натрийның валентлыгы 1, алюминий O2-ның валентлыгы 1. Формулабыз демәк дөрес дигәнне аңлата. Плюс килеп чыга су. Реакциянең тигезлеген тикшерәбез. Демәк, алюминий OH эшләтелгән плюс натрий OH, килеп чыкты натрий металлюминаты һәм су. Алюминийлар 2 яктада тигез, натрийлар 2 яктада тигез, водородлар тигез түгел. Водород безнең 3 һәм 1 4-тәү. Ә уң якта безнең 2 генә. Демәк 4-не 2-гә бүләм, килеп чыга 2. Соңгысы саным кислородны. 3 плюс 1 4, 2 плюс 2 килеп чыга 4. Демәк безнең реакциябыз тигезләнде. Амфотер гидроксидның кислоталар белән реакциясын кергәнен шулай тәҗрибәсен карадык. Реакциясын язып алыйк. Алюминий OH эшләтелгән. Без аңа куштык сульфат кислотасы. Сульфат кислотасында безнең алюминий гидроксиды эреде. Барлыкка килде безнең алюминий сульфаты. Без бу формуланы бүген икенче кат язабыз инде. Алюминийның валентлыгы 3, SO4-ның валентлыгы 2 тигез. Алюминийның индексына куябыз 2-ле, SO4-не җәтшынасын куябыз 3-ле. Алюминий 2, SO4 эшләтелгән. Плюс кагыйдә буенча барка килә су. Амфотер гидроксид плюс кислота, тыз плюс су. Реакцияның тигезлеген тикшерәбез. Күренеп тора алюминийлар тигез түгел, 2-ле куябыз. SO4-ләрне карыйбыз. SO4 безнең уң якта 3 алынган,
кислота калдыгы. Сол якта бер генә. Без берлене язмыйбыз. Сез дә калдырыгыз. Тигезләр өчен сульфат кислотасы молекуласы алдына куям мин эшлене. Водородларны саныйм. Игътибар белән санагыз. Водород безнең алюминий гидроксидында 3 тапкыр 2 6 атом. Сульфат кислотасында 6 атом. 6 плюс 6 килеп чыкты 12. Һәм уң якка күчәм. Уң якта бер генә җирдә водород очрый. 12-не беләм 2-гә килеп чыга 6. Иң соңгысы тигезлибез кислородны. Кислород 2 тапкыр 6. Һәм безнең уң якта да 6 тапкырланган 1 6. Димәк безнең реакциябыз тигезленде. Амфотер гидроксидларның 3нче химик үзекләре белән танышып беттек. 3нче химик үзекләре амфотер гидроксидлар җылытканда таркалалар. Баркакле амфотер оксид плюс су. Алабыз цинк гидроксиды, язам цинк OH. Цинкның валентлыгы 2-гә тигез, гидроксо группаның валентлыгы 1-гә тигез, һәм килеп чыга безнең 2ләтелгән. Яңадан кагыйдәне карап алам. Гидроксо группадан соң торган сан, димәк металлның валентлыгына туры килә. Таркатабыз температурада. Барлыкка килә цинк O. Цинк валентлыгы 2, кислородның валентлыгы 2, шуңа күрә индекста 1-1 була. Плюс H2O. Реакцияны язып бетердек, тигезлеген тикшерәбез. Игътибар белән карасагыз, атомнар саны 2 якта да тигез. Димәк, без сезнең белән хәзер амфотер гидроксидларның химик үзекләре белән танышып үттек. Димәк, дәресебезнең иң мөһим өлешенә билгеләмәгә килеп җиттек. Кислоталар белән дә, селтәләр белән дә реакция керә торган оксидларны һәм гидроксидларны амфотер дип атыйлар. Димәк, дәресебездә дәлилләдек, амфотер оксидларның кислоталар белән реакция кергәнлегендә һәм селтәләр белән реакция кергәнлегендә. Шулай ук амфотер гидроксидларның да кислоталар белән дә, селтәләр белән дә реакция кергәнлеген дәлилләдек. Кадерле укучылар, без сезнең белән амфотер гидроксидлар, оксидлар темасы белән танышып үттек. Алган белемнәребез сезгә киләчәктә ярдәм итәр дип ышанып каласы килә. Киләсе очрашуларга кадәр